Исәнмесез, Жұмға күн яңалыклары белән бүген сезне мин Роза Хабибуллин таныштырам. Алга таба кайбер темалар турында. 300 тоннадан артык зарарланган күркә итен яндырып юк итәргә тиешләр иде, ләкин ни өчен бу һаман эшләнмәгән? Хайр компаниясында 100 меңенче суыткыч җитештерелде. Кытай суыткычларының Чаллыда киләчәге бармы? Татар драма театрында аншлаг җыяр дип көтелә. Зифа Кадырованың «Сагынырсың, мин булмам» повесте сәхнәләштерелә. Мохтаҗларның хәленә керү, ярдәм итү, игелекле эшләр башкару. Иртәгә изге Рамазан ае башлана. Зарарланган күркә итенең язмышы әле дә булса хәл ителмәгән. Исегезгә төшерәбез, апрель ахырында Чаллыга Ростов өлкәсеннән 300 тоннадан артык күркә ите алып килгәннәр иде. Җирле белгечләр анда кош гриппы вирусы тапты. Республиканың баш ветеринар табибы бөтен партияны 25 майга кадәр юк итәргә күрсәтмә бирде. Әмма моңа каршы чыгучылар бар. Тулырак хәбәрчеләребездән. Кеше зарарланган итне Иштерек авыл янындагы урманда яндырырга тиешләр иде. Әмма бу эшләнмәде. Россия авыл хуҗалыгы күзәтчелеге һәм ветеринария идарәсе белгечләре итне юк итү ягында. Әмма Иштерек халкы моңа каршы. Алар зарарлы продукцияны авылга кертергә теләмиләр. Югыйсә ут вирусын тулысынча юк итә. Һәм бу процедураның кешеләргә, урман җәнлекләренә, терлекләргә зыяны тими, ди белгечләр. Плохо, конечно, это все запах. И так у нас химия. Господи, нас ведь не спрашивают. Все равно сделают так, как им надо, а не мы. Но вы сами не опасаетесь? Господи, знаете, хоть опасайся, хоть не опасайся. Вот сейчас, Ну, полигон, наверное, какой-то, наверное, будет. полигон, если только там где-то вот Где-то на полигоне, в лесу. Но не может быть именно прямо вот здесь, около деревни. Этого быть не может. Они же не дураки, наверное, да ведь? Не знаю. Как это около деревни будут они сжигать, из города привезут такую продукцию. Әмма күркә итен яндырмауның сәбәбе авыл халкы каршы булганга түгел. Ит сакланучы склад хуҗаларының яндырган өчен акча түләселәре килми. Ә бу 19 миллион сум тирәсе. Они приезжали, они объявили, что мы готовы забрать своим транспортом, приехать и забрать. Но у нас Россельхознадзор категорически против был. Поэтому вот до сих пор вот это так и тянется. Ә Россельхознадзорның Татарстан идарәсендә итне озатуга каршы түгелләр. Дөрес, моны җитәкче орган белән килешеп эшләргә кирәк. Такой вопрос рассматривается, пока еще никаких ничего могу не сказать. Пока этот Москву запрос отправили, ждем ответа. Әлегә вируслы күркә ите Чаллыдагы складта кала бирә. Ул сатудан тулысынча алынган. Рим Әхмәтова, Кирилл Ерофеев, Ленар Султанов, Яңалыклар. Хайр компаниясында 100 меңенче суыткыч җитештерелде. Бу заводның Чаллыда эшли башлаганына әле бер генә ел. Кытай суыткычларының киләчәге бармы? Бу турыда алдагы материалда. 24 мең квадрат метр мәйданда урнашкан завод Хайрның Россиядагы беренче предприятиесе. Суыткыч җайламалары төзү өчен корпорация 50 миллион доллар тотты. Мы очень тщательно изучали проект в Набережных Челнах. Было очень много трудностей, но мы все преодолели, и теперь проект идет очень хорошо и продуктивно. Это дает нам большую уверенность в реализации новых задач. Хайр моны шәһәрләргә ярдәм итү программасы кысаларында барлыкка килгән социаль-икътисади үстерелешле территорияның резиденты. Яңа җитештерү объектына 500-гә якын кеше эшкә урнашты. Нигездә белгечләрнең барысы да Чаллыдан. Создаем все условия для того, чтобы человек мог самореализоваться. Не только автомобили собирать, не только работать на предприятиях иной сферы отрасли, но мог бы сегодня работать и на высокотехнологичном, современном, по мировым стандартам заводе. Бүгенге көндә предприятиедә тәүлегенә 700 суыткыч җыела. Бер елдан бу санны 1000-гә җиткерү планлаштырыла. 2018 елгы планы елына ярты миллион суыткыч җыю. Тиздән биредә кер юу машиналары ясау линиясе эшли башлаячак. Стиральные машины Хайр – одни из лидеров в мире. В год мы производим более 20 миллионов машин. Запуском в Челнах такого производства их станет еще больше. Конечно, это непростая задача, но я считаю, что под руководством корпорации Хайр и при поддержке правительства Татарстана этот проект будет успешно реализован. Чаллы шәһәре мэры Кытай партнерларына социаль-икътисади үсеш территориясе белән бәйле килешүләрнең тулысынча үтәләчәген ышандырды. Сүз нигездә салым ташламалары турында бара.
Иртеге Шоллы Татар дәүләт драма театрында премьера Зифа Кадырованың «Сагынырсың мин булмам» повесте сәхнәләштерелә. Ул халык соравы буенча әзерләнгән. Популяр авторның язмыш сынавы буенча куелган беренче спектакльне узган сезонда 10 меңләп тамашачы караганлыгы мәгълүм. Иртеге театрның үз сәхнәсендә күрсәтеләчәк әсәрдә аншлаг җыяр дип көтелә. Премьераның репетициясеннән Рим Әхмәтова. Тугаш, әгәр мин исән калсам, мин монда башка кайтмам. Әгәр минем белән берәр хәл булса, аларны ташлама. Сөмбел сайларга тиеш. Кызның мәхәббәтен кире каккан туачак улның әтисе Булат өчен көрәшергәме, әллә үзен өзелеп яратучы Байрасын сайларгамы? Алар абыйлы әниле. Сюжет гади. Мондый хәлләр тормышта еш очрый. Менә шул гадилек белән алдыра да инде автор. Халыкчанлык Зифа Кадырова әсәрләренең төп билгесе. Аның беренче спектаклен шәһәр һәм республика тамашачысы егылып карады дияргә була. Беренче спектакльдән кергән акчага без менә шушы икенче спектакльне чыгарабыз хәзер. Шушы спектакльне без куяр өчен Казаннан инде үзебезнең театрыбызда моннан 5-6 еллар элек эшләп киткән Ильфат Камалиевны чакырдык. Режиссер Ильфат Камалиев бездә эшләп киткән актер хәзер Казан яшь тамашачы театрында уйный. Чаллы труппасын яхшы белә. Монда проекция кулланыла инде, кино эффектлары кулланыла. Шул монда экран үзе бер тот рольне уйный инде. Ул экран ак, так, паклыкны аңлата. Шул экран бер заман яртылып китә икән, әйләнеп. Әйе. Мөнәсәбәтләр аркасында. Премьераны әзерләүдә бөтен труппа катнаша. Актерлар составы 2. Төп рольне Сөмбелне Алсу Гыйльманова уйный. Булатны яшь актерлар Руслан Ибраһимов һәм Дастан Бабаханов. Зифа Кадырованың повестен сәхнә өчен Казан драматургы Хәбир Ибраһимов әзерләгән. Сагынырсың мин булмам театр сәхнәсендә шимбә-якшәмбе күрсәтелә. 2 июнь көнне быелгы сезон шул әсәр белән ябылачак. Рим Әхмәтов, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Иртәгә 27 май изге Рамазан аеның беренче көне мөселманнар уразага керә. Шаллыда сәхәр вакыты иртәнге сәгать 1-дә төгәлләнә, авыз ачу 19 сәгать 55 минутта була. Рамазан ае 24 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Кичке тәравих намазларын истә тотып, транспорт идарәсе шәһәр автобус маршрутларын төнге сәгать 11-гә кадәр озынайтты. Рамазан ул мохтаҗларның хәленә керү, ярдәм итү, игелекле эшләр башкару ае. Шаллы мөхтәсибәте шәһәрдәшләребезне изге ай башлану белән тәбрик итә. Барлык кардәшләребезне Рамазан ае җитү белән котлыйм. Бу ай Коръән ингән ай. Бу ай ураза тота торган ай. Бу ай мохтаҗларга ярдәм итә торган ай. Һәм бу ай сабырлык ае. Һәм бик күп гыйбадат кыла торган ай. Аллаһ Раббыбыз һәрберебезгә бу айны дөрес итеп, ул риза булырдай узырга насип әйләсен. Жылы юрганнар, йомшак мендәрләр, уңайлы кием салым. Шаллыга Иваново текстиле ярминкәсе килде. Анда сезгә инде таныш булган һәм өр яңа әйберләр дә бар. Матур һәм сыйфатлы урын җирдә йокы тыныч һәм тәмле була. Бу юлы ярминкәдә бик күп төрле яңа товарлар бар. Кечкенәләргә мультфильм геройлары төшерелгән комплектлар, олыларга классик үрнәкләр ошар. Караңгыда янып торучы неон урын җирдә бар монда. Постельное белье заряжается от солнечного света, может также от света лампы. Все красители безопасны как для человека, так и для животных. Мендәр һәм юрганнарның ниндиләре генә юк. Үлчәмнәрдә, эшлекләрдә күп төрле. Дөя һәм сарык йоныннан, ак кыш мамыгыннан булганнар аеруча популяр. Ортопедик мендәрендә күп сорыйлар. Держит форму головы, улучшает кровообращение. Также в составе идут терапевтические камни и искусственные наполнители Эколайф. Фатирыгызны үзгәртергә теләсәгез, ремонт ясау, җиһаз алыштыру мәҗбүри түгел. Диван кәнәфиләрегезнең тышын алыштырсагыз, шул җитә. Кечкенә мендәрләр, япмалар да йортыгызны нык матурлар. Из новинок у нас появились новые пледы, подарочные пледы из Велсофта, очень практичные, хорошо стираются, очень мягкие, приятные, детям, кстати, очень нравится. Гаилә өчен кием салым, сөлге, пәрдә, тукымалар һәм башка бик күп кирәк яракны Экспо-камы күргәзмә үзәгендә табарсыз. Иваново текстиль ярминкәсе 23 майдан 4 июньгә кадәр эшли. Эш сәгате иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр. Бүгенге менә шулар, алдагы елларыгызны файдалы үткәрегез, сау булыгыз.
Мясная продукция компании «Эссен» поступает с лучших фермерских хозяйств Татарстана. Доставка мяса от фермерского хозяйства до полки в магазин осуществляется каждый день и к 8:00 попадает на прилавки наших магазинов. Ждем вас в супермаркетах и гипермаркетах «Эссен». Современный медицинский центр здоровья и красоты «Авамед Плюс» приглашает пройти комплексную диагностику организма. Для вас широкий спектр услуг. «Авамед Плюс». Будьте здоровы! В Альфа-клиник акция. Обследование проктолога 800 рублей. Аппаратная диагностика в подарок. Спешите записаться. 34 00 33.